Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Олсун Нуриева, исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Ознакайда зур сөйләшү. Район ветераннарының җирле иҗтимагый оешмасы конференциясе узды. Үзебезнең районның вообще тормышын ветераннардан башка күз алдына китерәлмим. Ветераннар алар аяклы тарих. Әлмәттә иң көчлеләрне ачыклыйлар. Студентлар арасында хәрби гамәли спорт төрләре буенча ярышлар үткәрелде. Biraz җитешмәсәк, булмаса беренче. Булышырга тырышабыз. 16-нчы тапкыр илебезнең иң көчле теннисчылары калабызга җыелды. Әлмәттә Россия Кубогы 2024 турниры үтә. Показывает очень хорошее качество игры. И самое приятное, что уже местные цепляются за результат. Кыш әле үз чиратын калдырга уйламаса да, көндезге кояшның яктылыгы күзне чагылдыра. Бигрәк тә руль артында барганда. Алайда автомобиль пыяласын кара пленка белән томалау дөрес түгел. Гәрчә күпчелек машина йөртүчеләр әлеге сәбәпне беренче урынга куеп автомобиль пыялаларын тонировкаласа да. Шуңа да Әлмәттә дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре автомобиль пыялаларына закон таләпләрен бузып тонировкалау белән бәйле бузуларны кисәтү эшен дәвам итә. Рейд барышында ЮХИДИ хезмәткәрләре кагыйдәләрне искәртеп үтте. Тәгәрмәчле транспорт чаралары куркынычсызлыгы турындагы техник регламент нигезендә машина йөртүче өчен алгы күзәтү тәмин ителә торган пыялаларның яктылык үткәрүе 70%-тан да ким булмаска тиеш. Бу күрсәткечтән тыш тонировкалау машина йөртүче урыныннан күзәтүне начарлата һәм шуңа күрә авария хәлләре барлыкка килү куркынычын арттыра. Административный штраф за данное правонарушение составляет 500 рублей. Кроме административного материала сотрудника... Әлеге хокук бозу өчен административ штраф 500 сум тәшкил итә. Административ материалдан тыш полиция хезмәткәрләре хокуксыз гамәлләрне туктату турында таләп чыгаралар. Аның нигезендә шофер хокук бозуны 10 тәүлек эчендә бетерә. Югыйсә автомобиль кабат туктаганда хокук бозучы судка китереләчәк. Анда Рәсәй Федерациясе административ хокук бозулар кодексының 19-3 маддәсенең беренче өлеше нигезендә аңа суд карары буенча 4000 сумга кадәр штраф яки 15 тәүлеккә кадәр административ кулга алу яки 120 сәгатькә кадәр мәҗбүри эшләр яный ала. До 15 суток. Или обязательно работа на срок до 120 часов. Татарстанлылар үзләренең җир кишәрлеген махсус сервиста мөстәкыйль рәвештә тикшерә ала. Җир законнарына кагылышлы мәҗбүри таләпләрнең үтәлешен мөстәкыйль рәвештә бәяләү сервисы җир кишәрлекләре хуҗалары һәм җирдән файдаланучылар өчен билгеләнгән. Аннан Росреестрның рәсми сайтындагы шәхси кабинетта авторизация узучылар да, авторизация узмаучылар да файдалана ала. Үзеңне тикшерү өчен кишәрлекнең адресын яки кадастр номерын кертергә, шулай ук берничә сорауга җавап бирергә кирәк. Нәтиҗә һәм киңәшләр алу этабында сервис аннан файдаланучыга закон бозулар булу ихтималы яки булмауы хакында мәгълүмат бирә. Шулай ук элегрәк бирелгән җавапларга бәйле рәвештә киңәшләр дә тәкъдим итәргә мөмкин. Үзеңне тикшерү сервисы Росреестрның Татарстан Республикасы буенча идарәсе рәсми сайтында эшчәнлек, дәүләт күзәтчелеге, дәүләт җир күзәтчелеге бүлегендә мәҗбүри таләпләр үтәлеше мөстәкыйль рәвештә бәяләү бүлекчәсендә. Шулай ук Росреестрның шәхси кабинетында минем объектлар бүлегендә урнаштырылган. Югарыда аталган бүлекчәдә сервистан файдалану буенча методик киңәшләрдә урын алган. Новый сервис – это дополнительная возможность для обладателей. Яңа сервис җир кишәрлекләре хуҗалары һәм җирдән файдаланучылар өчен үз участогыңны җир законнарының үтәлеше буенча мөстәкыйль рәвештә бәйләүдә өстәмә мөмкинлек. Закон бозулар ачыкланган очракта безнең җир инспекторлары тикшерү белән сезгә кайчан киләчәген көтеп утырмаска, аны бетерү өчен тиешле чаралар күрергә киңәш итәбез. Сораулар туса, безнең ведомствога консультация сорап мөрәҗәгать итәргә мөмкин. На официальном сайте Росреестра Татарстана. Ознакайда район ветераннарының җирле иҗтимагый оешмасы конференциясе узды. Мондый чара районда 5 елга бер тапкыр үткәрелә. Шәһәр һәм район ветераннары катнашуындагы конференция хакында Ознакайда махсус хәбәрчебез Эльмира Шәрифуллина. 1972 елда оешкан ветераннар советы район үсеше өчен күп хезмәт куя. Картаюны белмәс яшь йөрәкле өлкән буын кешеләре хәрәкәттә софта. Районда була торган бер генә чарада алардан башка узмый. Утырышта катнашучыларны район башлыгы Марсель Шайдуллин сәламләп, район күләмендә ветераннар белән бергә башкарылган эшләрне билгеләп узды. Бүгенге көндә районда 17 меңнән артык өлкән яшьтәгеләр исәпләнә. Шуларның 1242-се Татнефть җәмгыятенең Ознакай районы ветераннары. Аларны үзе дә күп еллар нефтче булып эшләгән Илдар Сәмигуллин җитәкли.
1242 пенсионерім бар, ветерандарым бар. Шулар белән эш алып барам. Шулар белән минем тормышым бара. Мин үзебезнең районның вообще тормышын ветераннардан башка күз алдына китерә алмыйм. Ветераннар алар аяклы тарих. Әле хәзердә программа алып барабыз. Бергә дә шундый история юшатлый дигән татарчасы тарихны кешеләр яза дигән сүз. Шулар белән экскурсиялар алып барам. Очрашу барышында хезмәт коллективларында эшләп килүче ветераннар оешмалары рәисләре чыгышы тыңланды. Татарстан Республикасы ветераннарының иҗтимагый советы рәисе Хабир Иштираков Азнакай ветераннар оешмасы хезмәтенә югары бәя бирде. Ярты гасыр дәвамында үз юлын салган, эшен күрсәткән республиканың дәрәҗәле оешмасы булып, әле тагын бик күп еллар хәрәкәттә булыр дип белдерде. Вы работаете хорошо. Добротно вы работаете. Вы принимаете участие во всех практически конкурсах, фестивалях, президиумах, пленумах, всегда выступая, толково выступая, внося свои предложения. Это, естественно, является тоже основной причиной. Районның алтын фонды булган өлкән буын кешеләренә, юбилерларга сәхнә түреннән дипломнар, истәлек бүләкләр тапшырылды. Район мәдәният йортының фойе өлешендә өлкәннәр кулы белән эшләнгән иҗади хезмәтләрне дә күрергә була иде. Бу көнне районның мактаулы гражданины 18 ел район ветераннар оешмасы рәисе вазифасын башкарган Миргасим Каримов хөрмәтенә Элмә такта ачу тантанасы да булды. Молодой Миргасим Ильясович, Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясы. Әлмәт физкультура күллиятының спорт залында Татарстанның көньяк көнчыгышындагы югары һәм урта махсус уку йортлары студентлары арасында спортның хәрби гамәли төрләре буенча ярышлар үтте. Аларны безнең төшерү төркеме дә күреп кайтты. Хәтер берләшмәсенең күчеп баручы кубогына спортның хәрби гамәли төрләре буенча ярышлар 25-нче тапкыр үткәрелә. Анда Татарстан Республикасының көньяк көнчыгыш студентлары катнаша. Бу ярышлар Совет гаскәрләрен Әфганстан Республикасыннан чыгаруның 35 еллыгына багышланган иде. Ярышларның төп бурычы спортның хәрби гамәли төрләре буенча ярышлар үткәрү традициясен ныгыту, яшьләрнең физик, әхлакый һәм рухи культурасын үстерү, сәламәт яшәү рәвеше алып бару дәрәҗәсен күтәрү дип билгеләп үтте оештыручылар. Шуңа ярышлар программасына кергән барлык дисциплиналар хәрби хезмәт белән бәйле булды. Эти соревнования являются таким. Бу ярышлар шундый мөһим юнәлеш булып тора, чөнки хәрби гамәли спорт төрләре бик кирәк. Алар безнең яшьләргә армиягә әзерләнүдә ярдәм итәләр. Без аларның коралы белән эш итүне, ату, йөгерү, сикерү һәм физик әзерлекләрен тикшерәбез. Бегать, прыгать, заниматься и выполнять физические нагрузки. Ярышлар арасында катнашучылар Калашников автоматын сүтеп җыюны кабатлыйлар. Кыска вакыт эчендә барысын да тиз һәм хатасыз эшләргә кирәк. Шуңа күрә команданы ярышларга дөрес әзерләү мөһим. Вкладываем в души частичку. Безнең бурыч балаларның күңеленә мондый патриотик хиснең бер өлешен салу. Ул ватан сугышын, Әфганстанны узган бабаларыбыздан башлана. Шуңа күрә без иң актив, яшь, амбицияле яшьләрне җыйдык. Әзерләндек, бүген югары нәтиҗәләр күрсәтергә телибез. Собрали самых активных, молодых, амбициозных ребят. Хотим показать высокие результаты. Наша подготовка проходила очень долго. Безнең әзерлек озак һәм тырышып үтте. Без көн саен әзерләндек. Нәтиҗәдә без игътибарыбызны тупладык һәм барысында эшләдек. Командадагы мөнәсәбәтләр бик яхшы. Тик мин генә үземнең автоматны сүтү һәм җыю нәтиҗәләренә канәгать түгел. Борчылу булмады, ләкин мин күпкә яхшырак результат күрсәтә ала идем. Турникта күтәрелү һәм мускулларны ныгыту күнекмәләре катнашучыларның физик әзерлеген, строй смотры команданың бергә эшләү сәләтен күрсәтте. Рамазан Хакимов Бөгелмә медицина училищесы командасының вәкиле. Бердәм булганда бөтен авырлыкларны үтүе җиңелрәк дип уртаклаша. Безнең команда дуслы инде. Һәрберебезне тапшырабыз, булышабыз. Берәрсе җитешмәсәк, булмаса беренче. Булышырга тырышабыз.
Ярышларда 5 кешедән торган 10 команда катнашты. Строй смотры, автоматны сүтеп җыюдан тыш, озынлыкка сикерү, малайлар өчен турникта күтәрелү, кызлар өчен пресс мускулларын ныгыту күнекмәләре, пневматик винтовкадан ату каралган иде. Җиңүчеләр программаның һәр төре буенча шәхси һәм гомум команда зачетында билгеләнде. Әлмәттә Кубок России 2024 турниры үтә икәнен без инде әйтеп узган идек. Беренче тапкыр Нефтьчеләр башкаласында әлеге ярышлар 2009 елда уза. Быел исә калабыз 16 тапкыр илебезнең иң көчле теннисчыларын кабул итә. Илебезнең 40-тан артык шәһәреннән 120 катнашучыны җыйган ярышларда республика, мәдәни һәм федераль баш калалар спортчыларыннан тыш Сочи, Симферополь, Краснодар, Калининград кебек Әлмәттән шактый ерак урнашкан шәһәрләрнең теннисчыларында очратырга була. Кубок России 2024 ярышларында 14 татарстанлы катнаша, шуларның 9-ы Әлмәт спортчылары. Кызыклы факт, хатын-кызлар арасында да, иратлар разрядында да иң яшь катнашучыга 14, иратларның иң өлкәненә 37 булса, хатын-кызлар арасында исә 24 яшь. Кумиров у меня нету, среди женского тенниса есть только среди мужского, это Новак Джокович, очень нравится. А так получилось побеждать на... Хатын-кызлар арасында кумирларым юк. Иратлардан Новак Джоковичның ошый 20 еллап теннис уйним. Иң истә калган җиңүләр Россия чемпионатларында һәм дөнья күләм танылган уенчыларны оту. Победа на чемпионате России и множество побед над именитыми игроками. Беренче катта урнашкан кортларда ярыш узганда, икенче катта 23 елга нәтиҗә чыгардылар. Әлмәт теннис федерациясенең иң яхшы спортчыларын илебезнең теннис федерациясе президенты Шамил Тарпишев тәбрикләде. Бүләкләр алучы спортчылар, аларның остазлары һәм әти-әниләре булды. Һәр бүләкләнүче легендар шәхес Шамил Әнвәр улының «Стресс рождает чемпионов» китабын автор кулыннан кабул итте. Матбугат конференциясында Татнефть компаниясеннән Андрей Зимин, шәһәр җитәкчелегеннән Айдар Каюмов, шулай ук Әлмәт теннис федерациясе президенты Виктор Смыков һәм Россия теннис федерациясе президенты, Халыкара олимпия комитеты әгъзасы Шамил Тарпишев катнашты. Шамил ага ярты гасыр илнең җыелма командаларының баш тренеры һәм дөньяда иң титуллы тренер. Капитан тренер буларак ул 152 матч уздыра. Шуларның 103-ендә җиңү яулый. Ул теннис тарихында уздырылган матчлар һәм җиңүләр саны буенча суммар рекорд куйган кеше. Шамил Әнвәр улы кебек шәхескә сораулар бирү мөмкинлеге әлбәттә тенниста зур үрләргә омтылу өчен менә дигән этәргеч булып тора. И так как развивается в Альметьевске и в Татарстане, могу сказать, что за... Әлмәттә һәм Татарстанда ничек үсештә булуын күреп, теннисның киләчәге бар дип әйтә алам. Татарстанда оештыру һәрчак югары дәрәҗәдә. Иң куандырганы бу ярышларда Россия җыелма командасының төп составы катнаша һәм сыйфатлы уен күрсәтә. Җирле спортчылар да нәтиҗәгә омтыла. И показывает очень хорошее качество игры. И самое приятное, что уже местные цепляются за результат. Это вселяет уверенность в будущем. Габдрахманда исә бәбиләр ярышты. Үрмәләүче һәм яңа тәпик иткән сабыйлар арасындагы ярыш биредә 5-нче тапкыр оештырылды. Быел анда 20 гаилә көч сынашты. Әмир Шаяхмәтовка нибары 7 ай. Шулай да нәни Габдрахманлы үзенең чемпион әтисендә уздырды. 1 яшендә тулмаган көе ул инде иң беренче спорт дистанциясын узды. Татар милли көрәше буенча республика чемпионы булган әтисе Ирек әлбәттә улы белән горурлана һәм киләчәктә үзенең дәвамчысы булуын тели. Күңелләрендә ярышу мизгелләре тусын дип әйтәсе килә. Үзләре бер-берсеннән шул балалардан күреп, бәләкәен инде үрмәләргә өйрәтергә, аякка бастырырга, зурысы инде Алла бирса, зурысы да бәләкәедер инде, Алла бирса, көрәшкә бирергә исәп инде. Габдрахманның тагын бер спорт сөючән гаиләсе Исмәгыйлевлар. Рәмис спорт комплексында авыр атлетика буенча инструктор, ярышларга кызлары иткәне алып килгәннәр. Әле беренче адымнарын ясый гына башлады. 1 яшь тулмады. Шуңа бу беренче соревнованиесе авыррак үтте. Ярыш. Гомумән сезнең өчен мондый марафонда катнашу нәрсә бирә? Чыныктыру, наверное, кеше белән общение, бала-чагаларны аралашу, может, спортивный нигә алга атлау.
Иң нәниләр өчен уздырыла торган әлеге марафон Габдрахман авылы җирлегендә 5нче тапкыр уздырыла. Ул 21нче елда старт ала һәм быел биредәге сәламәтләндерү спорт комплексының 5 еллыгына багышланган әлеге спорт чарасы гаиләләрне берләштерү максатыннан уза. Габдрахманда монда очрашулар һәр вакытта гаилә бәйрәме дигән сүз. Авыл башлыгы Ринат Мифтахов сүзләренчә, бүген торак пунктта барлык мөмкинлекләр дә тудырылган. Һәр туар таңга шатланып яшисе генә кала. Авылыбызда елдан-ел уздыра торган чаралардан безнең Зия Галиевкә багышланган волейбол турнирлары елда уздырылып тора. Шулай ук Сирин Шамил Заляев исеменә истәлегенә багышланган хоккей турнирлары уздырылып тора. Шулай ук Энҗи Мөэминовага багышланган шигъри кичәләр уздырыла. Ярыш 3 яшь категориясендә узды. Нәтиҗәдә һәр катнашучыга бүләкләр, җиңүчеләргә исә диплом һәм медальләр тапшырылды. Әлеге ярышларның күңелле мизгелләрен, шулай ук авылның спорттагы үсеш нәтиҗәләре хакында бу шимбә сельская жизнь тапшыруында 17 сәгать 30 минутта каралачаксыз. Рәдифә Нугманова, Раил Латыйпов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Һәм тагын бер мәгълүмат. Луч телекомпаниясе барлык кышкы балык тоту белән кызыксынучыларны безнең уникаль халык балыкчылыгы проектында катнашырга чакыра. Боз астындагы балык тоту буенча ярышлар 2 мартта сәгать 10-да шәһәр күлендә узачак. Катнашырга 10 яшьтән өлкәнрәк булган барлык теләүчеләр чакырыла. Гаризалар 32-87-78 һәм 8-919-622-01-82 телефоннары буенча кабул ителә. Тулырак экраннардагы QR-кодны сканерлап белә аласыз. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.